Аллаһның рәхмәте ясын, шушы ярдәм мәчетенә безне, картларны, олыларны хөрмәтләп, безгә ризык китергәнгә бик зур рәхмәт. Игелек күрегез, рәхәт яшәгез, саулык, сәламәтлекләр белән. Хәзер пенсияда инде ярдәм мохтаҗ инде без. Тегендә монда бит кибет тирәсендә бала чагаларның вакытлары булмый торды. Менә бу ярдәм безгә бик булса, Аллаһның рәхмәте яусын ярдәм итүчеләргә, җитәкчеләргә, аннан соң инде бик зур рәхмәт. Исәнлектә күрешергә язсын, исән-сау яшәргә язсын барыбызга да. Менә шушы чирләрдән тиз генә котылырга язсын.